Татар тарихын яхшы беләсеңме? Азатлык әзерләгән сынауда үзеңне сынап кара әле. Киттек. Казан ханлыгына кем нигез салган? Олуг Мөхәммәд Казан ханлыгына нигез салучы дип санала. Хәзерге Татарстанның ничә президенты булган? Ике. Миңтимер Шәймиев һәм Рөстәм Миңнеханов. 19 гасырның икенче яртысында барлыкка килгән мөселман иҗтимагый сәяси яңарыш хәрәкәте ничек аталган? Җәдитчелек. Идел буе, Кырым, Кавказ аръягы, Урта Азия мөселманнарында таралган хәрәкәт. Казан ханлыгы кем тарафыннан һәм кайчан яулап алына? Бу җиңел сорау әлбәттә. 1552 елда Явыз Иван гаскәре Казанны яулап ала. Казан ханлыгы юк ителә. Кол Шәриф мәчете кайчан төзелә? Казан кирмәнендәге Кол Шәриф мәчете 1996 елда төзелә башлый, 2005 елда ачыла. Ул Казан ханлыгын яклап һәлак булган имам исеме белән аталган. Язучы Кол Гали кайсы дәүләттә иҗат иткән? Кол Гали Идел буе Болгар дәүләтендә яшәгән. Шунда үзенең мәшһүр Кыйссаи Юсуф әсәрен язган. Казан, Кырым, Әстерхан ханлыклары, Ногай урдасы. Бу ханлыклар ничек барлыкка килә? Бу ханлыклар зур Алтын Урда дәүләте таркалу нәтиҗәсендә барлыкка килә. Русия империясе чорында Казанда беренче мәчетне кайчан төзергә рөхсәт итәләр? Мең 1766-1770 елларда Казаннар акчасына Мәрҗани мәчете төзелә. Моның өчен патшабикә Екатеринадан махсус рөхсәт сорарга туры килә. Совет берлеге чорында Татарстан ничек аталган? ТАССР Татар Автоном Совет Социалистик Республикасы. 1990 елда ул Татарстан Республикасы дип үзгәртелә. 1918 елда Идел буе төркиләре Садри Максуди җитәкчелегендә нинди дәүләт автономия төзергә җыенган? Идел Урал штаты. Казан, Уфа, Сембер, Самар, Оренбур, Пермь губерналары кирергә тиеш булган автономия проекты. 1755 елда татар-башкортлар кем җитәкчелегендә баш күтәрә?
1755-56 еллардагы баш күтәрүгә халыкны Батыр Шах хәзрәт өнди. Русия империясы аны көч белән бастыра. Birinchi Татар газеты кайчан чыга? Мен 1905 елда Петербургда Нур исемле татар газеты басыла башлый. Бу вакытлы татар матбугаты тарихының башы санала. Я, ничек булды? Ничә сорауга дөрес җавап бирдегез? Бу видео астына языгыз әле. Һәм дә Азатлыкның YouTube каналына да язылырга онытмагыз.